В преддверии Дня защитника Отечества на дорогах района нес службу необычный экипаж ДПС – женский. Девушки в погонах останавливали мужчин-водителей, но не для того, чтобы проверить или наказать, а для того, чтобы поздравить с праздником, желали им хорошего настроения, безопасных дорог и вручали в подарок памятки и поздравительные открытки. Якынлашып килгән 23 февраль көнен без чын күңелдән котлыйбыз. Район эчке эшләр бүлегенең юл хәвефсезлеге иминлеге хезмәткәрләре исеменнән. Сезгә инде юлларда исән-сау йөрүегезне телибез. Һәрвакыт шушылай русчалап әйткәндә послушный гражданин, послушный водитель булып йөрегез. Тәнегез сәламәт булсын, җаныгыз тыныч булсын. Һәм менә шушында безнең бәләкәй генә кечкенә памятка бар. Һәрвакыт шушыларны соблюдать итеп, безнең инде пешеходларга уступать итеп, балаларны яхшылап юлларда йөртергә өйрәтеп, шулай итеп яшәргә язсын. Рәхмәт сезгә. С наступающим сезне. Сау булыгыз, исән йөрегез. Саумысыз. Инспектор по пропаганде Алтапова. Сезне якынлашып килгән Илне саклаучылар көне белән котласы килә. Шул хөрмәттән сезгә сәламәтлек беренче очракта теләп, менә анда открытканы тапшырасы килә. Чтоб сез һәрвакыт Зур, зур рәхмәт инде. Әйе, чтоб сез һәрвакыт соблюдали правила дорожного движения. И шул правила дорожного движения соблюдать итеп, үзегезнең якыннарыгызны һәм үзегезне һәрвакытта саклап йөрегез. Сез дә исән эшләгез. Также автоинспекторы Гульнара Алтапова и Ирина Гареева призывали водителей всегда соблюдать правила дорожного движения, а также напоминали, что алкоголь и автомобиль – вещи несовместимые. Мужчины, в свою очередь, сначала очень удивлялись, а потом радовались и искренне благодарили представительниц прекрасного пола за оказанное внимание. Полицейские уверены, что таким необычным мероприятием они не только поднимали настроение водителям, но и послужили стимулом к более ответственному поведению на дороге в праздничный день. Алина Хадимуллина, Ренат Хадимуллин, телерадиокомпания «Илиш».